Август кеше мөбәрәк булсын. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе һәм Атна информацион программасының бу атнадагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Студияда яңалыклар белән сезне мин Гөлназ Гатауллина һәм минем коллегаларым таныштырам. Һәм кыскача кайберләре турында сезнең игътибарга. Районыбыз хуҗалыкларында урып җыю кампаниясе тулы куәтенә бара. Аграр көллият базасында робототехника һәм программалаштыру юнәлешендә лагерь эшли башлады. Түзүче хезмәте каты булса да, җимеше бик татлы. Алар тырышлыгы белән тормыш көн күреш алга бара. Бу атнада бу һөнәр ияләре бәйрәмнәрен билгели. Әлеге һәм башка яңалыклар турында алдагы минутларда тулырак сөйләрбез. Бүген үзәктә иген, икмәк язмышы. Басуларда үстерелгән ашлыкны һава торышы явымсыз торганда, югалтуларсыз җыеп алу төп бурыч булып тора. Бүгенге көндә район буенча 2400 гектарда ашлык суктырылып, 1 гектардан уртача 37 центнердан артык уңыш чыга. Алда тәкъдим ителәчәк материалыбыз җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең сатыш бүлекчәсеннән әзерләнде. 2022 ел авыл хуҗалыгы тармагы өчен уңдырышлы ел дип әйтергә була. Дөрес, язның соң килүе чәчү эшләрен 2 атнага тоткарларга мәҗбүр иткән иде. Шунлыктан уракка да нәкъ шуның кадәр үк соң төшелде. Әмма тулышкан башакларга карагач күңел сөенә. Белгечләр мондый уңышны соңгы 20 елда күргән юк иде диләр. Бу елгы кебек яңгыр да вакытында явып, кояш та вакытында кыздырган җәй 1998 елда булган. Җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең сатыш бүлекчәсендәге 85 гектарлы көзге бодай быел игенчеләрне мул уңыш белән сөендергән. Гектарыннан 47 центнер уңыш җыйнап алынган. Август айы инде. Комбайнчыларда эшкә иртәнге ишек кипкәч керешәләр. Әхтәм Сыңгатуллин, Александр Востриков Дон комбайннарында, Рәлиф Шәмсиев Акрос комбайнында көзге бодайны турыдан-туры суктырып баралар. Басуларда мул уңыш өлгергәч, һәркемнең дә күңеле күтәренке. Несей комбайнында эшләдем инде, Донда, менә инде 3нче сезон хәзер Акрос комбайнында эшлим инде. 3нче сезонга кирдек инде. Быел Аллага шөкер, әйбәт Аллага шөкер, зарланып булмый. Узган елга караганда әйбәт, бик әйбәт. Biz bir бәләкәй генә басуда көзге бодайдайык. Хәзер менә тоже көзге бодайда, әйбәт чыга уңышы. Әйбәт Аллага шөкер. Булай инде тырышабыз, запчастьтан кайтып торалар. Аллага шөкер ансы. Җыеп чыккач, йөрибез инде әкрен генә. Шык кипкәч чыгабыз инде без иртә белән. 7ләр дә була, 8нче яртлар да була. Комбайн бармый башлаганчы инде 7, 8, я 6 була. Яңгыр яумаганда йөрибез инде комбайн барганда. Тырышабыз инде. Сатыш бүлекчәсендә эш тоткарлыксыз барсын, эшен барсы да эшләнә. Ул арада басуда эшләүче техникаларга ягулык салырга Илназ Гатауллин килеп җитте. Телефон, WhatsApp булгач, барсы да минутында хәл ителә ди ул. Алдан ук сразу эшкә әйтеп куялар. Шул әйткән оңайдан бөтен WhatsApp аша инде. WhatsAppка языла бөтен нәрсә. Шуннан инде карый барам, заправить барам. Шул инде басыларда. Урып җыю эшендә һәркем кадерле. Комбайнчы, шоферлар мондый чакта вакыт белән исәпләшмиләр дә. Без уракка 5 август көнне җомга көн кул салып башлап куйган идек. Шуннан соң көн сайын чыгып эшләп керәбез инде. Менә бүгенге көндә без 85 гектарлы көзге бодай басуында. Бу басуда гектарыннан 1 гектардан уртача 47 центнердан артык уңыш чыга. Бу безнең өчен бик әйбәт сан инде. Бу басуда безнең 2 Дон комбайны, 1 Акрос комбайны эшли. Шулардан 2 КАМАЗ Сабага игенгә ташып тора. Ашлык юшрәк булу аркасында инде Сабага сушылыкларга киптергә ташлыйбыз. Хуҗалыкның агрономы Рамил Шәймәрдәновның басу кырлардан кайтып та кергәне юк. Комбайнчы, шоферлар белән дә киңәшләшә. Эшнең сыйфатлы башкарылуында контрольдә тота, исәп-хисап эшләрендә алып бара. Хуҗалыктагы һәр эш планлаштырылып, төгәл итеп алып барыла. Бүлекчәдә 5 комбайн булып, алар кеше белән урып җыю бүгенге көндә 200 артык гектар мәйданда башкарылган. Барлыгы 1920 гектарда язгы һәм көзге культуралар урып җыясы бар. Шуның 300 гектары арыш, 370 гектары көзге бодай. Борчак 180 гектар, 600 гектар арпа, 350 гектар бодай һәм 150 гектарда солы культуралары. Сатыш бүлекчәсендә бүгенге көндә 1 гектардан уртача 45 центнер уңыш җыйнап алына. Шушы көннәрдә 180 гектар мәйданда тиземнәргә салынган борчак суктырылачак.
IT тармакта профильле белем үсеше бүгенге көннең иң мөһим юнәлеше санала. Шуны аңлаган хәлдә безнең районда мәктәп укучыларын программалаштыру серләренә төшендерү буенча киң кырлы эшчәнлек алып барыла. Җәйге чорда да бу эш тукталмый дияргә кирәк. Мәсәлән, бу көннәрдә Саба аграр көллияте базасында августның 8-ннән 19-на кадәр вакытны кылачлаган программалаштыру һәм робот техникасы буенча җәйге укытулар бара. Тулырак Райла Галявина сөйли. Җәйнең соңгы айы август бара. Каникул тамамлануга соңгы көннәр калганда да безнең районда уку-укыту эшчәнлеге туктап тормый. Саба аграр көллияте базасында оештырылган IT-смена лагере завод нырты, Сабабаш, Сатыш, Тимошек, Сәләтле балалар мәктәбеннән, Шәмәрдән лицейыннан, Саба гимназиясыннан 20 укучы, Саба аграр көллиятеннән 11 студентны үзенә җыйган. IT направление буенча безнең ел саен үткәрелеп килә инде. Программирование карата мондай укулар, бу каникуллар периодта бигрәк тә була иде инде ел саен. Ләкин быел менә информатизация елы булу сәбәпле район башлыгыбыз тарафыннан бу өлкәдә юнәлештә көчәйтелде. Мондай укуларга быелга 4нче тапкыр үткәрелә. Җәйге каникуллар периодта гына 2нче тапкыр үтте инде менә. Балалар бик кызыксынып йөриләр. Бу уку әле үзенчәлеклерәк булып тора. Укытучылар бу уку ахырында, смена ахырында балаларга иң әйбәт укыган балаларга үзләренең бүләкләрен алып килделәр. Әйтеп бетермиләр. Белүемчә, бүләкләр кичкенә түгел, зур булырга тиеш диделәр. Компьютер белән дус булган, анда төрле программалар иҗат итеп эшли белә торган яшь буын үстерү заман таләбе. Бу смена балалары үзләренең киләчәкләрен программалаштыру белән бәйләргә теләүчеләр. Иң мөһиме укырга, белем үзләштерергә теләкләре генә булсын. Без аларга бар сырны ачарга әзер ди Айдар Вәлиев. Ул биредә укытучы, Казан шәһәреннән килгән. Малайларны, кызларны веб-программалаштыру, 1С, C++ кебек иң беренчел әһәмияткә ия программаларда эшләргә өйрәтә. То есть это веб-проекты, то есть вот, потому что веб это сейчас больше всего развивается, интернет, то есть вот, и соответственно, я так понимаю, что дети больше направлены на то, что делать свои маленькие социальные сети, то есть чтобы была возможность публиковать посты, размещать, делиться, шериться и, соответственно, заставить лайки. Программалаштыру өчен меңләгән формулалар, графиклар файдаланыла. Шул ук вакытта физика, математика, информатика кебек фәннәрне дә камил белергә кирәк. Һаман саен уку, гыйлем өстәү җиңел булмаса да, биредәге мөхит балаларга бик ошый. Алган белем күнекмәләре иң беренче чиратта мәктәп программасы буенча олимпиадаларга әзерлек булып тора. Шәүкәт Шакиров мәсәлән Урта Нырты авылыннан килгән. Яңа уку елында 7нче сыйныфка бара. Лесхоз урта мәктәбе укучысы. Лагерьдә мин беренче тапкыр мин монда килдем. Яңа программирование белергә, яңа әйберләрне. Күбрәк программированиены да белергә килдем. Яңа информация белергә. Залга күз салсаң, күпчелекне егетләр тәшкил итә. Кызларны бармак белән генә санарлык. Һәм бу сафта Гөлфия Гатаулина да бар. Ул мондый юнәлештәге лагерьда 2нче тапкыр. Сәләтле балалар мәктәбе укучысы. Киләчәген программист итеп күзаллый. Булышырга, өйрәтергә, бу һөнәрне үз иткән туганнары да бар. Мен үземә дә компьютерлар бик ошый. Минем абыем әйбер программистка куй, һәм аның артыннан барысы килә. Һәм безнең тагын двоюродный абый программист булып эшли. Мен авыр түгел, мин аңлыйм. Истә кала минем алар. Лагерьнең эшчәнлеге үзенчәлекле программага корылган. Тәүлекнең 5 сәгате укуларга багышланса, калган өлеше культуралы ялга бүленә. Алар районыбызның төрле почмакларында булдырылган эшләп килүче ял итү, спорт мәйданчыкларына баралар. Бүген исә балалар иҗат үзәгенә килделәр. Биредә аларны остаз Абдулвакил Хамидуллин каршы алып, үзенең үзенчәлекле һөнәре белән таныштырды. Балчыктан әвәләп, шүлмәкләр, кувшиннар кебек аш-су табак савытлары ясау остасы ул. Укучыларга үз һөнәренең тарихын да, әһәмиятен дә, бар белгәнен кушып сөйләде. Шүлмәк тә ясап күрсәтте. Кызыл ташлы балчык аның куллары ярдәмендә мизгел эчендә матур форма алды. Кызыксынган балалар үзләре дә балчыктан шүлмәкләр әвәләп карады. Тәвәккәл таш яра дип әйткән халкыбыз, хәришнең дә үз остасы, белгече була. Менә бу яшьләр шул асылны төшенү юлында.
Районыбызда төзелеш эшләре елдан-ел киң кулаш белән алып барыла. Бүгенге көндә федераль һәм республика проектлары кысаларында 60-ка якын объект төзелеше һәм ремонт эшләре бара. 14 төзелеш оешмасы район үзәге һәм авылларда эш җәелдергән. Байлар сабасындагы аграр көллият өчен өстәмә тулай торак төзелешенә Башкаланың Алтын групп төзелеш компаниясе алынган. Биредә хәзерге вакытта 50дән артык төзүче хезмәт куя. Алда әлеге һөнәр ияләре көне быел ул 14 августка туры килә. Шул уңайдан аграр тулай тораган төзүчеләр белән аралашып, эшләре турында сорашып кайттык. Алтын групп компаниясе Сабада әле беренче эшен генә башкара. Төзелешкә июнь аенда старт биргәннәр. Бүгенгә подвалы белән бергә 3 катлы булачак бинаның монолит өлешен төгәлләп бетонлау эшенә керешкәннәр. Бер үк вакытта төзүчеләр кирпечтән стена өя. Икенче катка баскычлар эшләнгән. Идет бетонирование плиты подвальной части на отметке минус 0,400. Можем сейчас это увидеть. Параллельно идет кирпичная кладка первого этажа началась. Работаем чуть больше месяца. Первое бетонирование произошло 1 июля на данный. Да. То есть мы срубили сваи, как полагается, начали бетонирование фундаментов. На данный момент за месяц, первый корпус мы почти достроили. Где-то месяц мы монолит заканчиваем. В начале сентября планируем. Вообще идем по завершению к концу ноября. Будут вестись параллельно зимой отделочные работы внутренние. Фасад благоустройства, скорее всего, на следующий год оставим. Потому что в зимний период мокрый фасад невозможно производить. Также где-то в сентябре месяце начнем кровлю закрывать. И параллельно будут работать штукатуры, отделочники и смежные организации. Да? По электрике, по слаботочке, вентиляция, сантехники. Антон Денисов төзелештә 20 ел, соңгы 8 елда гына да 10 объектны сафка бастырган. Безнең хезмәттә ял юк, була да алмый ди ул. Чөнки бирелгән план үтәлергә вакытында объект тапшырылырга тиеш. Бәйрәмне һәр вакыт эштә һәм күтәренке рухта каршы ала. По желанию хотелось бы поздравить всех с наступающим Днем строителя, всех сотрудников, как говорится, вообще коллег, кто занимается этим делом. Пожелать, чтобы было все хорошо в нашем нелегком деле. Һәр эшнең төзелештә үз урыны һәм барысы да урында ук эшләнә. Әйтик, Василий әфәнде көн дәвамында менә шушы тимер арматураларны бөгеп электергечләр ясый һәм аның исәбе-хисабы юк. Бигрәк тә мондый авыр эссе һава шартларында. Камыл бөгем балкыларга. Аны сез ни хәтле яшыйсыз бүген? Белмәм, санагынча буладыр ул. Әйе. Төзелештә 50дән артык эшче хезмәт куя. 7 техника җәлеп ителгән. Бетон измәне Күкмарстрой бетон җәмгыятенең Чахман машиналары ташый. Ришат Шамсетдинов инде менә эш башыннан Күкмарадан измә китерәбез ди. Иртәнге 7дән кич эш беткәнчегә кадәр. Менә сабага булышабыз. Общий төзибез, бетон ташыйбыз. Бүген менә заливка, плита 320 куб общагасы бар. Батмага казаннар килде бүген. Эш бик күп, эш авыр, конечно, көннәр эссе, машина яхшы. Хозяйнларга, хуҗаларга бик зур рәхмәт инде. Яхшы машина кайтып бирделәр, кондиционер бар. Минеке бу 12 куплы, 12. Ничә ёлкыз китәсез инде тегендә көненә? Төрлечә була. Төрле җиргә төрлечә ул бит теге 2 машина, 3 машина кайтып булмый. Доктор ясаган көннәрдә була инде. Рейс нидән тора инде? Расстояниедән тора. Тоже. Ул бит инде якынрак булса, күбрәк рейс. Монда якын бит менә мәсәле. Монда менә 2-3 рейс ясыйбыз инде. Әйе. Сабага эшләрне ясыйбыз. Төзүчеләрне төзибез бит инде. Булышабыз шул строительләргә. Бездән башка бит инде тоже бик алга бара алмаслар инде. Кул белән булгатып шитан түгел. Тоже. Тазалык, саулык инде, сәламәтлек самое главное. Тынычлык, илләргә тынычлык булсын. Төзелеш мәйданы 2521,5 квадрат метр тәшкил итә. Бинаның гомуми мәйданы 4538,5 квадрат метр. Тулай торак 173 кешегә исәпләнә. Спорт белән шөгыльләнү өчен бина янына барлык уңайлыклары булган ябык футбол манежы да төзеләчәк. Шулай ук яшел зонага да урын каралган. Әле биредә эш җитәрлек. Быел түбә астына кертеп эчке эшләрен башкарырга ниятлиләр. Тышкы фасад һәм башка эшләр киләсе елга планлаштырыла.
Узган атна ахырында Түбән Симит авылында яшәүче Фарис абый Харисовка 90 яшь тулды. Юбилярны Саба районы халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова Симит җирлеге җитәкчеләре тәбрикләде. Россия Федерациясе президенты Владимир Путинның котлау хаты бүләкләрне юбиляр чын күңелдән рәхмәт әйтеп кабул итеп алды. Һәр көнгә сөенеп яшәүче Харисовларның матур гаиләсе белән бүген телевизор караучыларыбызны да таныштырып үтәбез. Минем өчен дөньяның изге җире Түбән Симит дип гомер итүче Фарис абыйга карап күңел сөенә. Әнтәзия апа белән 63 елдан артык тигезлектә яшәүләренә карап зур шатлык хисләре кичерәсең. Түбән Симит авылында туган Фарис абый гомер буе гаиләм бөтен булсын, җитеш тормышта яшәсен дип тырышкан. 28 ел шофер, 20 елдан артык бригадир булып эшләгән. Әнтәзия апа белән 5 бала тәрбияләп үстерәләр. Һәрберсенә белем һәм һөнәр алырга ярдәм итәләр. Жылы, якты илләрендә бүгенге көндә Фарис абый белән Әнтәзия апа икесе гомер итә. Теге җырлыйлар бит әле. Мин яшьлегемне сагынмыйм, потому что ул матур узмады дип инде теге шуның шикелләрәк. Но минем хәзер менә дөресен әйткәндә мин дөресен әйтергә тырышам инде. Хәзерге тормышым әйбәт. Allah'a şükür. 63 yıl ömür etken karşığım yanında isen sağ. Uzun гомерле булуның әллә нинди серләре бардыр кебек, тик аның төгәлен таба алган кеше генә юк әле. Мен инде әниемнең яшен уздырдым, әтиемнекен уздырдым, яшен 90 яш бик күп гомер бит инде ул. Телевизор әйтә бит, врачлар да әйтә, хәрәкәттә булырга кирәк, йышып ятмаска дип. Мине берәү дә мәҗбүр итми, үзем шамам булганда эшлим, миңа 1 сәгать эшлим, яртымы киреп әзрәк телевизор карап алам, аннан соң әзрәк кырнаеп алам, тойыс ятып алам, шерем итеп алам. Фарис абый юбилей белән тәбрикләргә килгән җитәкчеләр белән дә рәхәтләнеп аралашты, рәхмәтләрен җиткерде. Гомер иткән каршыга Әнтәзия апа да бу көннәрне күрә алулары өчен язмышларына бик тә рәхмәтле. Менә дөресен генә әйтәм. Ул бик күп эшләде, ул ерак юлларда йөрде. Машинада элек юл юк иде. Диләгрикләр машинасына салып кайтыр иде, бер җылаганымны бер дә онытмыйм, нишләтеп җуйым моны дип. Шундый авыр вакытларда эшләде ул. Әйе, семьябыз ишле булды, әти-әни булды, 5 ала булды, 9 семья яшәдек. Менә шулай итеп балаларга белем бирдек, Аллага шөкер. Икесе механик булды, икесе укытучы булды, төпсек малаева шофер булды, Казанда эшли, Аллага шөкер. Әйбәт эшли. Бөтенесе дә өчесе пенсиядә инде. Пенсиядә булсалар да Аллага шөкер хезмәт итәләр. Бик әйбәтләр, әнияте дип üzülеп торалар. Алланың рәхмәте яусын. Нәрсә кирәк, шуны кайтарып торалар. Bir кайтканда, икенче кайткан сәгатьлек кайтарган әйберләре бетми дә. Аллага шөкер. Исән сау булсыннар. Хәсрәт күрсәтмәсен. Ходай Тәгалә елларга тынычлык бирсен. Сугыш афәтләрен күрсәтмәсен Ходай Тәгалә. Исән сау яшәсеннәр, исән сау яшик. Фарис абый һәм Әнтәзия апа әле бүген дә балаларын кайгыртып яшиләр. Тәмле әйбер пешерсәләр дә, бакчада җиләк-җимеш өлгерсә дә, балаларга, оныкларга авыз иттерәсе килә. Һәм бу кайгырту аларның барысын да бәхетле итә. Мин шушы өйдә туып үстем, без бишәү үстек инде. Ул вакытта беләсез, бөтен эшләр инде кул хезмәтендә башкарыла. Шуңа күрә безнең белән теге ныклап дәрес хәзерләп утырганнардыр дип мин аны уйламыйм инде. Утырмадылар да, утыра алмадылар. Ләкин без һәр вакыт контрольдә, коры контрольдә булдык. Безнең әти инде кырысрак ул, тәрбияне дөрес биргәндер дип уйлыйм инде мин. Әйе, мәктәп класс җыелышларына укытучылар белән кирәк булганда, әти-әниләр җыелышларын бер кайчан да калдырмадылар. Без ныклы контрольдә үстек, эш белән үстек, Аллага шөкер. Көн сайын әйтә торган сүзем, әнигә инде телефоннан көн сайын сөйләшеп торабыз, әти белән, әни белән, тигезлектә генә булыгыз. Сез әле бик бәхетле яшисез, бик рәхәт. Менә сез исән сау булгач, без рәхәтләнеп ачык капкага, ачык ишеккә кайтып керәбез. Менә ул көннәр җитмәсә ярар иде дип Худайдан сорыйм. Көн сайын аларның сәламәтлекләрен сорыйм, тигезлекләрен сорыйм. Менә без кайтабыз, туй өстәле белән каршы алалар безне.
бүтін әйбір үстелдә була, рәхәтләнеп, менә аңлата алмыйм инде бәхетне. Бүгенге көндә бик бәхетлемен. Аллага шөкер. Бу гаиләдә килен кияү дигән сүз дә юк. Барсы да үзләренекеләр. Киленнәре Румия апа әти-әни исән вакытта төп йортка сөенә кайтабыз ди. Мин менә Шәмәрдәнгә 92 елда килдем. Ирем белән таныштык. 92 елда килдем. Шушы гаиләгә килеп урнаштым дигәндә мине бик яктый итеп каршы алдылар. Әти-әни бик әйбәтләр, Аллага шөкер. Бик риза мин аларга. Мин аларны һәр вакытта да хөрмәт итәм. Бик менә алардан башка яшәүне пока күз алдына да китерә алмыйм. Аллага шөкер, үз әнием, әтием шикелле алар миңа. Шушы көнгә хәтле бергә яшәдек. Менә Маратның сеңлесе Рима белән апалы сеңле шикелле инде без. Икебез бер яшьтә. Балалар да бик тату яшиләр. Аллага шөкер. Әни безне бик хөрмәт итеп каршы ала. Әле шушы яшендә булса да, бакчадан карлыганнар, җиләкләр җыеп безгә менә кайтып алыгыз балалар, мин җыйдым дип, үзебезнең вакыт булмаса да, менә шулай итеп яшибез бергә, Аллага шөкер. Әти дә бик хөрмәт итә барыбызны да, балаларны да, мине дә, иремне дә, Аллага шөкер. Аллага шөкердән башка бер сүз әйтә алмыйм. Бик әйбәт гаилә. Алдыңгы гаилә дип әйтсәң дә була авылда, аларның өйләреннән менә моның хәтле дә сүз чыкмас. Шушында бар, шушында кала. Гомере буе туган җирендә намуслы хезмәт куйган, кешеләрне, авылдашларын ихтирам иткән, гаиләсен кайгыртып яшәгән Фарис абыйның гомер юлы безгә үрнәк. Әле аның тормышны яратуы, тырыш, уңган, йортчанлы булу турында да әйтмичә калып булмый. Хәрәкәттә бәрәкәт дип Энтезия апа белән бакчада да кайнашалар, йортта да гел эшләп торалар. Балалар, оныклар да бу йортка гел кайтып, хәл белешеп эшләрне эшләп яши. Шушы ярату, кайгырту Фарис абый белән Энтезия апага алдагы гомерләрендә дә яшәү өчен көч, дәрт бирсен. Физкультурачылар көне Совет чорыннан мирас булып калган күп санлы бәйрәмнәребезнең берсе. Ул 1939 елдан башлап билгеләп үтелә. Спортчылар, тренерлар, физкультура укытучылары, шушы тармакта хезмәт куючылар, кыскасы физик культураны, спортны, сәламәт яшәү рәвешен яратучылар аны үз бәйрәмнәре итеп саныйлар. Безнең районда спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган һәм алардан файдаланучыларның уңышлары да бик күп. Физкультурачылар көне уңаеннан Олимп стадионында узган бәйрәм чарасыннан безнең чираттагы хәбәребез. Августта иген кырларда урак башланса, спортчылар бу айны һөнәри бәйрәмнәре итеп каршы ала һәм спорт кырында көч сынашырга әзерләнә. Стадионның алгы сафына тезелүчеләр сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар һәм шушы тармакта хезмәт куючы райондашларыбыз. Август аларга физкультурачылар көне билгеләнеп үтү белән тәэсирле. Бу бәйрәмдә уңышларга ирешүчеләр, төрле ярышларда катнашып җиңүләре белән районыбыз данын күтәрүчеләр хөрмәтләнә. Аларны котларга башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов килде. Ул райондашларны алар өчен тудырылган мөмкинлекләрдән урынлы файдаланырга чакырды. Безнең районда, республикада бүтән шушы төрле любительский спорт дип әйтик, профессиональ спорт дип әйтик, төрле направление шөгыльләнергә бүтән шартлар бар. Безнең республика игътибары бик зур программалар эшләп килә, күп кенә объектлар төзелә. Үзебез район өчен инде безнең любительский спорт кына безнең төп максат булып тормый, профессиональ спортны да бик якын күрәбез. Безнең нәтиҗәләр бар, елда ул нәтиҗәләрне әйтеп киләбез. Һәр елны кабатлап булмый, ләкин менә быел әйтәсе килә, быел безнең районга кайтты. Гагарин кубогы үзебезнең район егете, безнең шушы Лискузда тәрбияләнеп үскән егетебез шушы кубоктан кайтты, шушы стадионда алып килде. Һәм инде үзебезнең Татарстанның тарихында беренче тапкыр Россия чемпионаты менә бүгенге көннәрдә узачак икенче атнага картинг буенча. Шундый безнең мероприятиялар күп булып торсын, уңышларыбыз күп булып торсын. Сезнең кулыгызда тәрбияләргә яңа мастерларны, яңа профессиональ спортта булучы безнең яшь егетләребезне, кызларыбызны, шуңа барыгызга да бәйрәм белән, барыгызга да исәнлек саулык, спорт белән шөгыльләнегез, сәламәт булыгыз. Инде шушы өлкәне сайлагансыз икән, ахыры көнегезгә кадәр шушы өлкәдә булып калыгыз.
Бәйрәмнең матур мизгеле бүләкләү тантанасы. Бүген бик күпләр җитәкчелек кулыннан исемле котлаулар кабул итте. Араларында Татарстан Республикасының физик культурасын һәм спортын үстерүдәге казанышлары өчен мактау билгесе, Татарстан Республикасының спорт министрлыгы мактау грамотасын, рәхмәт хатларын алучылар булды. Шулай ук бер төркем спортчыларыбызга спорт өлкәсе белгечләренә, хезмәткәрләренә Саба муниципаль районы мактау грамотасы, район башлыгының рәхмәт хаты, яшьләр эшләре һәм спорт бүлегенең рәхмәт хатлары тапшырылды. Районда спорт тармагы юнәлешендә ел әйләнә киң кырлы эшчәнлек алып барыла. Спортчылар ярышлардан кайтып керми. Үзебездә дә төрле дәрәҗәдәге бәйгеләр даими узып тора. Иң мөһиме аларның һәр кайсы артында зур җиңүләр бар. Безнең бит инде менә паркта елдан ел ниндидер яңа элементлар барлыкка килә, яңа мөмкинлекләр туа шөгыльләнергә. Менә быелгы программада да безнең шушы яңа төрләрдән берсе городский спорт төре белән ярышырга була дип әйтергә кирәк инде. Яңадан менә монда гольф площадкалары төзелде. Әкрен генә менә аны үзебезнең программага кертә башлыйбыз. Быелгысы елның программасы чыннан да зур. Монда әйткән уеннардан тыш пляж футболы да уйнап була, йөгереп тә була, сикереп тә була, мылтыктан атып та була, пневматик мылтыктан ГТО нормаларына тапшырып була, волейбол, баскетбол да уйнап була. Шуңа күрә үзеңне һәр яктан сынап карарга мөмкин. Инде без бүгенге ярышта барлык физкультурачыларны актив катнашырга чакырабыз. Барлык шушы өлкәдә эшләүчеләрне, физкультура һәм спорт белән шөгыльләнүчеләрне, ветераннарыбызны чын күңелдән бәйрәм белән котлыйсы килә. Инде алга таба да хәрәкәттә булырга ясын барыбызга да. Спорт ярышлары өчен бүген бай программа тәкъдим ителде. Барысы 15 төрдә көч сынашырга мөмкин иде. Җирдән этелүдә контрольне Руслан Миннугулов үз кулына алды. Ул үзе дә спортның бу төрендә көчле көндәш. Ярышның гадел узуы, кагыйдәләр үтәлү кирәк ди. Руслан Алим спорт мәктәбендә тренер. Аның кул астында 2 төркем укучылар чаңгы спорты серләренә төшенә. Минем 2 группа. Шул 15-шәр баладан инде без лыжный базада шөгыльләнәбез, измәдә йөрибез, анда роллерный трасса төзеделәр инде, стадионга төшәбез, Сабада инде барлык мөмкинчелекләр дә бар. Аннары мин инде шул энемнең тренеры булып шутланам. Аның белән көн сайын тренировкага чыгабыз инде, атна бер тапкыр гына ял була инде безнең. Быелгы уңышларга килгәндә безнең минем балалар республикада призовой урыннар алдылар. Энем чемпионат России отты, анара всероссийские открытые соревнования да бу Ханты-Мансийскийда тоже бик яхшы күрсәткечләр күрсәтте. Шуңа күрә теге тырышканның җимешләре бар, шуңа күрә занимация итәргә кирәк көндәлек. Йөгерү ярышлары укучылар, яшьләр, ир-атлар, хатын-кызлар арасында төрле дистанцияларга бүленеп үткәрелде. Гимназия укучысы Сабина Хабирова мәсәлән, үзе генә дә эстафетларда да катнашты. Татарстан җыелма командасы составын тулыландыручы буларак, аңа спортның күп төрләре җиңел бирелә. Спорт минем өчен беренче урын алып тора. Беренче сыйныфтан мин чаңга китеп, шөгыльләнә башладым чаңгы белән һәм шулай сборная Татарстанга эләктем. Шаңгыдан бирле мин шул йөгерү белән тагын шөгыльләнәм, ату белән һәм икенче башка төрләр белән. Спорт миңа кызыклы эмоциялар бирә, яңа дуслар белән дуслашам һәм үземне формада тотыр өчен. Мәйданның төрле почмакларында старт алган ярышларда спорт белән профессиональ шөгыльләнүчеләр дә, үзе өчен генә йөрүчеләр дә көч сынашты. Районыбыз оешма предприятиеләреннән командалары белән катнашучылар да бар иде. Алар аерым мәйданчыкта баскетбол, ком өстендә волейбол, футбол уйнадылар. Сәламәт тәндә сәламәт акыл, хәрәкәттә бәрәкәт. Бүгенге ярышларның асылы шушы гыйбарәләрне яклады. Катнашучыларның да максатлары зур нәтиҗәләргә ирешү түгел иде. Беренче чиратта сәламәт тормыш рәвеше алып баруны пропагандалау, саулыкны ныгыту, үсеп килүче яшь буынны һәм физик, һәм рухи яктан сәламәт итеп тәрбияләү юлларын, мөмкинлекләрен күрсәтү.
5-7 август көннәрендә Сабаның Аргамак картодромында бөтен Россия категорияле судья, Татарстанның Автомобиль спорты федерациясының трассалар буенча комитет рәисе, Титан картинг кеше академиясе президенты Евгений Львович Шафрановның якты истәлегенә беренче бөтен Россия ярышлары үткәрелде. Картинг ярышлары һәр вакыттагыча тантаналы шартларда ачылды. Анда спортчыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, Россия Автомобиль федерациясе вице-президенты, картинг комитеты рәисе Василий Скрыль, ярышлар җитәкчесе Игорь Кравченко, Россия беренчелеге ярышларын оештыручы Евгений Белиновский, Евгений Шафранов укучысы, Татарстанда беренче электрокартинг проектына нигез салучы Адель Муллахматовлар сәламләде. Шактый еллардан бу спорт белән шөгыльләнүчеләр Шафранов турында беләләр. Аның белән ярышларда очрашып алтын киңәшләрен алган кешеләр. Кызганыч каты авыру 2021 елда аны безнең арадан алып китте. Чыгыш ясаган һәр кунак бу легендар кеше турында җылы сүзләр әйтте. Для нас очень важно и почетно проводить эти гонки в честь легендарного человека, фаната картинга Шафранова Евгения Львовича. Этот человек сделал очень многое для нас, для развития картинга в нашем Сабинском районе. Благодаря ему появилась вот эта прекрасная трасса для картинга. Мы его высоко ценим, уважаем, и он у нас в памяти и в сердцах. Но приоритет нашего района – это здоровое наше подрастающее поколение, здоровое население, поэтому мы стараемся развивать не только картинг, но и все виды, остальные виды спорта, доступные населению. Для такого маленького Сабинского района с населением 300 тысяч мы имеем своего игрока хоккейного клуба ЦСКА в этом году, обладателя Кубка Гагарина, своего паралимпийского чемпиона по лыжным гонкам, свою участницу летней олимпиады недавней, которая проходила в Токио. Поэтому занимайтесь все своим видом, любимым видом спорта, картингом. Всегда оставайтесь преданным этому виду спорта. Привлекайте этот вид спорта, картинг, своих друзей, знакомых. И все у нас будет прекрасно и здорово. Здоровая нация – это наша сильная страна. А в этих гонках желаю всем, главное, безопасной гонки. Испытайте настоящий драйв, адреналин от этих гонок, ну и всем удачи. Позвольте мне поздравить вас, как участников вот этого первого соревнования, для многих действительно первого, для тех прямых воспитанников Евгения Львовича, которых здесь много я вижу. Ну, наверное, все спортсмены Татарстана, действующие сейчас, приложил руку Евгения Львовича обязательно к ним, к их результатам, которые они достигли. Мы очень долго ждали, 20 лет назад был заложен первый камень, 20 лет в этом году картодрому Аргамак. Благодаря Евгению Львовичу Шафранову появилась эта трасса. И не только это, Казан-Рин каньон, если кто знает, высокая гора ралли-кросс, ну и все картодромы в Казани, в Татарстане. В Казани, да, благодаря Евгению Львовичу как раз таки был первый толчок, когда мы начали проектировать, строить двухъярусную трассу электрокартинга. Я являюсь учителем, воспитанником с 96 года, занимаюсь картингом, до сих пор болею. Я думаю, в своей группе, наверное, самый взрослый, да, один из самых старших. Тяжело мне была большая пауза, 7 лет. Безумно счастлив окунуться заново в эту атмосферу, на такую паузу. Благодарю своего тренера. Все, что, так скажем, имеем, это благодаря ему. Его слова — это картинг всегда начало пути, и с юмором всегда он относился ко всему, да, и говорил, что первые 100 лет всегда трудно. Ильич, мы тебя помним. Инде байлар сабасындагы Аргамак картодромы да 2021 елдан Евгений Шафранов исемен йөртә. Ярышлар өчен көннәр бик яхшы торды. Эссе һава торышы калын киемнәрдән карт машинасы белән идарә итү өчен авыррак булса да, спортчылар өчен киртә булмады. Татарстан районнарыннан һәм Россиянең 35 регионыннан барлыгы 153 картингчы 10 класста призлы урыннар өчен көрәште. Спортчылар өчен җан атучыларда, ярышны тамаша кылырга килүчеләрдә шактый иде.
Картингчылар узышы югары дәрәҗәдә оештырылган бәйгене, аның кызык өлешләрен шунда трассага урнаштырылган зур экраннан да карап күзәтү мөмкинлеге тудырылган иде. Ярышларның соңгы көнендә җиңүчеләрне һәм призерларны тәбрикләү ярышларны ябу тантанасы үтте. Анда да дәрәҗәле кунаклар, юл йөрү куркынычсызлыгы дәүләт учреждениесе директоры Рифкат Миннеханов, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Россия автомобиль спорты буенча спорт устасы Радик Миннахматов һәм башка рәсми затлар катнашты. Алар да СССРның спорт мастеры, Россиядә һәм Татарстанда автоспорт үсешенә зур өлеш керткән шәхес Евгений Шафрановны искә алдылар. Он был неординарный человек, много о нем можно говорить, и, соответственно, вы знаете, что все, что сохранилось в Татарстане в рамках методического обеспечения, в рамках подготовки, в рамках подходов к строительству картодромов. Вот этот картодром тоже плод его труда. И сегодня, наверное, Татарстан может похвалиться вот этим уникальным местом. И, конечно, Евгений Львович, его с нами нету, но в любом случае ему Романа тоже, наверное, здесь нет. Вот, к сожалению, его сын. И те, кто его ученики, гордятся, что у них был такой наставник, такой тренер и уникальный человек. Инде нәтиҗәләргә күз салсак, төрле классларда шәхси зачетта Чаллы, Пермь, Чебоксар, Йошкар-Ола, Новосибирск, Мәскәү, Казан, Санкт-Петербург, Барнаул, Новороссийск, Владивосток, Краснодар, Түбән Новгородтан килгән спортчылар призлы урыннарны яуладылар. Бойлар сабасының Торнадо картинг клубында шөгыльләнүчеләр дә җиңүчеләр исемлегендә. Восход классында Рифат Исрафилов 2-нче, Динар Даминов 1-нче урыннарга лаек булдылар. Команда зачетында 3-нче урынга Чиләбе шәһәреннән Prima Racing командасы, 2-нче баскычка Таганрогтан S35 Формула К Россия командасы урнашты, ә җиңүне Мәскәү шәһәреннән килгән Red Racing картингчылар яулады. Сез Сабад Лукнары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Мин һәм иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Яраткан илебездә һәр кайсыбыз тыныч, яхшы, мул тормышта, туган телебездә иркен аралашып яшик. Ялларны күңелле үткәрегез.